Сүй халыкны, сүй халкының дөньясын. Искиткеч бай һәм кырыс табигатьле Себер яклары. Бу җирләрдә дә эштән ям-тәм тапкан халкым матур тормыш корып яши. Чөнки аның тамыры ныклы, асылда күркәм гаиләсе. Көнбатыш Себернең Кара Алтын башкаласы Сургут шәһәре. Об елгасы буена урнашкан бу кала 40 меңгә якын милләттәшебезнең гомер учагы. 60-нчы елларда туган якларын калдырып яңа нефть ятмаларын үзләштерергә килгән халкым төпләнеп калган монда. Кемнәр сыңалар? Нинди гамәлләр, уй-фикерләр, хыяллар белән гомер кичерәләр? Себер суыкларын да җиңәрлек көчне каян ала сыңалар? Сургут шәһәренә килеп керүгә юл чатында тарттырып куелган Сабан туйга чакыру тасмасы игътибарыбызны үзенә борды. Меңнәгән чакрым ераклыктагы юлны үтмәгәндә кебек. Шул минуттан үз иттек без бу шәһәрне. Димәк, монда да татар дөньясы яши. Димәк, милләттәшләребез ата-бабаларыбыздан калган мирасны саклый. Моның өчен нинди каршылыклар аша үтеп, ярылган юллар, төзелгән басмалар турында беләсе килде. Һәм без үзебезне кызыксындырган сорауларыбызны Татарстан Республикасының Ханты-Мансый автономиялы округындагы сәүдә-икътисади вәкиле, Татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Фәнис Рафаил улы Гатауллинга бирдек. Фәнис Рафаилович, безнең халык бөтен дөнья буйлап таралган. Әмма бу төбәкләрдә яшәүче татар халкы нәрсәсе белән аерылып тора? Монда килгән татарлар. Татарстан, Башкортстан, Самара, Ульян, Саратов, нефтяниклар, мына кемнәр. И шуннан бүтәнчә тартылып, бүтәнчә монда килеп, мына шул татар дөньясы барлыкка килде. Татарның иң көчлесе монда ергә булыр. Ник дисәгез, монда 9 ай кыш, 60 градуска эш, нефть табу, газ чыгару, ул туктамый торган эш. Анда килешләргә кирәк. Шуның өчен шундый авыр җирдә торабыз без, но бирешмибез инде. Фәнис әфәнде бик тыңгысыз кеше буларак әңгәмәбезне озакка сузмады. Шул арада җыелган хезмәттәшләре белән яңа мәсьәләләр хакында фикерләшеп алды. Көн кадагында халкыбызның милли бәйрәме Сабан туен югары дәрәҗәдә оештыру тора иде. Борынгы югарлар җирендә татар мөхитен булдыру, мәдәниятен, динен югалтмау җиңел эш түгел. Әмма Ханты-Мансый автономиялы округында гомер итүче 300 меңгә якын татар халкының мәнфәгатьләрен яклау гаять мөһим. Шушы төбәктәге иң матур мәчетләрнең берсе Сургут шәһәрендә дисәк ялгыш булмас. Табигатьнең моңсуланып киткән мәлендә дә ул гүя нур шәшә. Завык белән эшләнгән бизәкләре, үзенә тартып торган илаһи көче барысы да монда яшәүче халкыбызга көч бирәдер сыман. Мәчетнең төзелеше дәвам итә. Безнең мәчетебез ул үзәк мәчет, җәмигъ мәчет. Хәтта безнең округ эчендә дә түгел, хәтта бәлки Уралның бу ягында булган иң зур мәчет һәм иң матур мәчет. Безнең принципта артта тагында шундый биналар эшләргә исәбебез бар. Ул биналарда менә никах мәҗлесләре үткәрергә, шундый башка төрле матур мәҗлесләр, балаларны, хәтта детский сад, балалар ясисидә сатыда ясарга исәбебез бар. Киләчәктә һичшиксез шушы мәчет халыкка ислам диненең асылын аңлатыр. Бүген көндә безнең абруебыз бик зур. Һәм билгеле шуны төшермәскә кирәк. Шушы абруйны куәтләтергә кирәк. Безнең динебезне, безнең милләтебезне дәвамына мин уйлыйм, бөтен дөнья конгрессының эшчәнлеге бик зур. Һәм дә киләчәктә дә тагын да күбрәк безнең яшьләребез динебезне, милләтебезне өйрәнүче, шат булып, горур булып яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәала. Амин. Җирдә, мне кажется, кешене берләндерә, якынайта. Шуңа күрә, уйлыйм, татарлар да, шул Сабан туйга да, инде мәчеткә дә, теләк белән киләләр дә, җыйналалар. Үзеңнең татарларың югылмыйча, бер-береңне яратып, дус яшәргә кирәк.
Россияның хезмәт ветераны, почетлы нефтяник Альберт Гомер улы Даминов хаҗда булган. Ислам диненә, яшәешкә аның үз карашы. Татар халкы көчле, акыллы. Кайда яшәсә дә ул зур хөрмәткә лаек, ди ул. Сургут шәһәрендә яшәүче татарларның шәһәр төзелешенә һәм нефть-газ сәнәгатен үстерүгә керткән өлешләре әйтеп бетергесез зур. Тумышы белән Татарстанның Бөгелмә шәһәреннән булган Роберт Рәис улы Галиев 20 елдан артык Себер җирендә гомер итә. Бүгенге көндә аның кул астында эшләүче кешеләр иртәгәсе өчен борчылмый. Барысы да тотрыклы. Оешмада эшләүчеләр арасында татарлар күп. Татар халык эшчән халык гел эштә елна бер җыелышу ул әлләнди зур бәйрәм була инде. Шырашабыз, сөйләшәбез, ял итәбез. Монда өлкән буын кешеләрен дә онытмыйлар, яшьләр турында да кайгырталар. Сургут гомумән яшьләр каласы. Урамнардан агылган халыкка гына карагыз. Алар инде кайчандыр монда килеп төпләнгән гаиләләрнең яңа җимеше. Биредә туып үскән, шушы җирләрне үз иткән һәм киләчәген бәйләгән. Ел сайын ак хисләр өстәп, хуш исләрен аңкытып шомыртлар чәчәк ата. Табигатьтә кебек һәр нәрсә кабатлана. Мәхәббәт утында янучы йөрәкләр кушыла, матур гаиләләр туа, тормыш дәвам итә. Монда халык нефть чыгара, газ чыгара. Яшьләр дә вакыты белән эшлиләр, суткалар. 200 километр моннан. Кешенең дөресен әйткәндә вакыты просто юк. Барыбер и никахларда укытыла, и туйларда ясала, яшьләр дә кияүгә чыгып өйләнешәләр, семья ясыйлар. Безнең татар рестораны бар хәзер, Казанның 1000 еллыгына багышлап ачтык без аны. Ул Казан дип атала үзидә. Анда бик күп туйлар үтә безнең. Никахлар шунда укыла хәзер. Яшьләр шунда килә. Аллага шөкер. Анда Татарстанның гербы тора зур иттереп. Безнең флаг тора Татарстанның республиканың. Без шуның белән горурланып яшибез моны. Бүтәннәр әйтәбез, бүтән халык. Ох, татарлар. Сургут хәтле Сургутның уртасында Татарстан тора. Горурлык бит, горурлык. Безнең өчен горурлык. Менә шул туган якны сагынып без искә алып, шулай яшибез инде монда Себердә. Сургут шәһәрендә татар дөньясы өчен янып яшәүче абыйлы энеләр Ринат һәм Фәнис Хатауллиннар тумышлары белән Татарстаннан. Чистай районында үзенең бай тарихы, халкы, күренекле шәхесләре белән горурланып, борынгы бабаларыннан килгән матур гадәтләрен саклап яшәүче Яуширмә авылы бар. Бер караганда монда да башка татар авылларындагы кебек үк иртәнге кояш нурлары белән азан яңгырый. Тырыш халкы көнен шул аваздан башлый һәм үз мәшәкатьләре белән кайный, яши. Балалар үсә тора, туган ояларын калдырып очалар, аналар күзләрен тәрәзәләргә төбиләр, көтәләр. Капка төпләрен кат-кат урап, балаларына изге теләкләр телиләр. Бер бала үстердем. Бик нужалы булса да барда тыңнаучан булдылар. Барда бер сүздә тордык, бер киңәштә булдык. Әтибез бик уңган кеше иде. Гөрләп яшәдек, авырлыкны да бергә күтәрдек, рәхәтне дә бергә күрәбез. Аларны мин көтеп яшим инде. Алар кайча зур шатлык. Бездә сабантуй була инде. Шул бөтен авылгыр килә, малайларын кайтканмы диләр инде, бөтен авылга инде хәбәр тарала. Бүгенге көндә туган авылларын сагынучы, булдыра алганча аның үсешенә өлеш кертүче улларын авыл халкы да хөрмәтли. Хатауллиннар шундыйлардан, аларны үстергән ананың теләге бер. Изге теләкләрем шул, телләр бетмәсен иде. Татар теле алга китсен иде. Укулар, дин күтәрелсен иде. Татар халкы бик уңган халык, бик булган халык. Һәр вакыт бергә булсыннар. Бергә леккә көч. Шуның белән инде илаһи исәнлек саулыкта татар дөньясы алга китсен иде. Безнең зурлап яшәсеннәр иде киләчәктә. Татар кешеләре бик хөрмәт белән карыйлар кешегә. Безгә дә шулай карасыннар иде.
Татар халкы ул үзенең үткәнен хөрмәт итә, зиялы улларын, кызларын зурлый белә. Яуширмә, күренекле әдип Гаяз Исхакый, Фәйзи Йосупов, Рабига Хакимова, Илдус Тарханов һәм башка бик күп шәхесләрне биргән авыл. Бөтен дөнья буйлап сибелгән халкыбызны берләштерүче бер көч бар. Ул татар рухы. Аны югалтмас өчен милләт җанлы кешеләребез бик күп көч куялар. Ханты-Мансый автономиялы округына кергән татарлар күпләп яшәгән шәһәрләр арасында Нижневартовский каласын атамыйча мөмкин түгел. Монда гомер итүче милләттәшләребез татар балалар бакчасын булдырганнар һәм анда туган телебезне өйрәтәләр. Сәнсез балалар. Билгеле инде безнең дәресләр атнага 2 тапкыр алып барыла. Әмма без балалар белән көндә эшлибез, индивидуаль эшлибез. Әлеге күркәм бакча турында күп сөйләргә була. Аның үрнәгендә әле башка шәһәрләрдә дә татар балалар бакчалары эшли башлар. Әмма үзәктә барыбер гаилә тәрбиясе кала. Төрле матур чараларны халыкка җиткерүче тагын бер үзәк бар монда. Ул Ханты-Мансый автономиялы округында бердән-бер. Инде 1991 елны үзенең эшчәнлеген башлаган Туган тел телевизион тапшыру. Аның җитәкчесе Наилә Әхмәдиева армый-талмый халкына хезмәт итә. Шушы Себер җирендә гомер итүче татар халкының яшәешен яктыртучы бу тапшыру башка төбәкләрдә Татарстанда гомер итүче татарлар арасындагы кичкенә генә булса да бер күпер булып тора. Татарлар аралашырга ярата. Монда яшәүче халык татар концертларына зал тутырып йөриләр. Бигрәк тә Татарстаннан килгән сәнгать әһелләрен көтеп алалар. Бу чаралар уздырыла инде безнең халкыбыз өчен, безнең монда яши торган татарлар өчен, безнең балалар өчен и безнең үзебезнең күңел тынычлыгы өчен. Безнең килгән кешеләр, Сабантуйга, концертларга килгән кешеләр бер-берсе белән аралашу өчен татарча сөйләшәләр, балалар күрә, шуны күреп яшиләр и үзенең балаларына уже бу була безнең как бы пример. Сабантуй бәйрәме татар халкының көчен, җитезлеген, юмартлыгын, булганлыгын, осталыгын, гомумән иң матур сыйфатларын ачып бирә торган бәйрәм. Ә бит безнең халык талантларга да бик бай. Әнә мәсәлән, сәхнәдә Галиннар гаиләсе. Уйныйлар да, җырлыйлар да, шигырьләр дә язалар. Билгеле безнең алар белән якынрак танышасы, Себер якларында язылган җырларның серенә төшенәсе килде. Җыр, наверное, кеше өчен тылсым. Менә безнең татар халкы нык җырга моңга бай. Язган җырлары мәгънәле. Авырлыкны күп кичергән. Шуңа күрә татарның может җырлары да шундый бер төрле бер җыр белән бер җырны тыңлаганчы бөтен гомерең башыңнан уза. Алмаз әфәнденең Аккаеннар, Җиде сагыш, Әниемә, Улыма, Хәтеремдә әткәй кебек җырлары күпләргә таныш. Төшләремдә күрәм әтиемнең, җырлай атын җикәнен, әниемә жылы караш ташлап, зур капкадан чыгып киткәнен. Галиннар гаиләсен бу төбәктә белмәгән татар кешесе сирәктер. Төрле җыр белән бәйле чараларда, концертларда алар һәрвакыт кадерле кунак. Шушы Себер салкын җилләрендә татар моңа татар җыры безнең күңелләребезне җылыта.
Сәнгатькә, җырга гашыйк гаиләнең дәвамчысы, оста баянчы булырга хыяллана. 4 яшьтән уйный башладым. Папа бәлек чакта утыртты диванга. Мен улым уйнап кара дип. Шунда слух килеп чыкты инде. Җырлар ишетеп, сразу баянга бүтән бармакларга күчереп өйрәтеп, үзем өйрәтеп, әкрен генә концертлар йөреп, бәлек чактан җырлар ишетәм дә кайтам да уйныйм. Сәгатькә карамыйм мен. Saat 12 bulsa da oynayayım. Потому что ertaga unutamina oynab bulmay. O'zingiz bilasiz. O'ynadim, boshladim da şiir bo'lgan edi, şiir. Bilmagansiz. Kimdir tortda tamaki uspokayta o'zin. Men qaytib bayon o'ynayman, o'zimni uspokayta edim. Настроение ko'taram o'zimga. Kerak bo'lsa shoqaralar o'ynayman. Пожалуйста. Har vaqt birinchi o'rinda primerda tura mening atiyim. Потому что u nimani boshlab jibergan kishi zo'r rahmat endi. Наше будущее, оно было, наверное, лучше, может быть, чем... Безнең иртәгәсе көн үткәненнән матуррак булсын иде. Киләчәк буын изге гамәлләребезне, күркәм бәйрәмнәребезне дәвам итсеннәр. Матур яшик. Сабантуй бәйрәмнәре җитсә, горурлыгым арта ди Фәрит әфәнде. Матур, көчле, тыйнак безнең халык. Эшли дә, ялда итә белә. Ә Сабантуй ул чын халык бәйрәме. Бу көннәрдә туган хисләрне аңлатып бетереп булмый. Кемдер аны җырлары аша җиткерсә, мин рәсемнәремдә тасвирлыйм. Здесь очень много татар. И татары здесь не живут разрозненно. У нас есть национальное объединение. Монда татарлар бик күп, алар бердәм. Ә берләштерүче оешманың җитәкчесе Фәнис Гатауллин белән күп мәсьәләләрне чишәргә була. Ул монда да татар мөхитен булдырырга тырыша. Без барыбыз да үз ана телебездә сөйләшә алмасак та, күңелебез белән татар булуыбызга горур. Сургут шәһәре буйлап сәяхәтебезне дәвам иттерәбез. Милләттәшләребез төрле һөнәр ияләре кайда эшләсәләр дә алар алдынгы. Шунсы куанычлы, күбесе җитәкче урынында хезмәт итә.
Медицина фәннәре кандидаты Сургут шәһәренең ашыгыш ярдәм бүлеге җитәкчесе Эльвир Риф улы Набиуллин да инде гаиләсе белән шушы шәһәрдә төпләнгән. Безнең коллектив главврач татар кеше, минем фельдшерлар да, врачлар практически 50% татарлар монда. КВН эшләбез татарча, концертка барабыз, балаларны өйрәтәбез татарча традицияларны, Сабантуйда көрәшне, күрәләр батырны. Кешенең кайда түгел, ничек яшәве мөһим ди Эльвир. Эшеңнең тәмен сине яраткан, аңлаган гаиләң белән бергә булганда гына татып була. Хатыным татар, балалар татар, өйдә татарча гына сөйләшәбез. Татарча сөйләшкәч, балалар әкренләп телгә өйрәнә. Biz Müslüman gailesinde irler birinci urun alırlar, hujalar. Birge ballarını üstürüyoruz, onların uyları bilen turabız. Сабантуйлар җитсә, гурурланам, шиксез көчен күреп, халкымның илтер халкым, ерак гасырларга сабантуйлар биргән ялкынын. Алда көнебездә шундый зур бәйрәмнәр безнең Татарстаныбызда, Башкортстаныбызда, Сургутта, бүтән төбәкләрдә дә үтсә иде. Без татарлыгыбызны читтә торып та тоеп яшәргә язсын иде. Амин. Сургут шәһәрендә ел буе көткән милли бәйрәмебез гөрлей. Халык рәхәтләнеп ял итә, уеннарда катнаша. Сәхнәдә Сургут шәһәрендә күп еллар эшләп килүче ансамбльләр үзләренең чыгышлары белән сөендерәләр. Бөтенесе бергә бер көч булып, шундый бәйрәмне оештырган милләттәшләребезгә сокланасы гына кала. Билгеле аларның Татарстан белән булган элемтәләре дә ныклы. Правительственның функциясе именно шул аралашуда, прибыль алу турында эш бармый монда. Именно Татарстанның авторитеты, Татарстанның посольствосы, илчелеге, әгәр дә яхшылап безне тирәктә бәяләр икән, мин үземчә уйлыйм, значит, әйбәт эшлибез. Бүтән дөнья конгрессы шулай булуы татарлар өчен бик әһәмиятле дип саныйм. Бик әһәмиятле. Потому что конгресс төзелгәч, татарлар бүтән регионнар буйлап аралаша башлады. Берсе-берсе белә башлады. Татарларны күтәрү өчен, татар культурасын күтәрү өчен без алда көндә Алла теләсә шулай яшәрбез дип уйлап кала, ышаныч бар. Ömrü boyu ata-babası sözüne tap düşürmey üz kıblasın tapıp yaşay halkım. Anam jırı mаңлы, üze zatlı, ruhu güçlü. Tağın bir səyahətimiz tamamlanıb kilə. Quyaş bayı. Үзенең мәшәкатьләре, матур мизгелләре белән тагын бер көн уза. Без ерак Сибир җирләрендә дә көчле булып кала алган улларыбыз, кызларыбызга сокланып юлга кузгалабыз. Рәхмәт сиңа, затлы, горур, көчле халкым.